Küzem diyen sözü var, ağ idil küpürü, şu yanına şıltaray. Baş astında iki güzence gibi yıltaray. Baş astında iki güzence gibi yıltaray. Okla gülmegine gitsen alamın gözümüne. Süz başlasam kızarasın, anlayalım özüne. Ağrıdır boyumdan, karpazları oynaydır. Gözümü yumsam göz aldımda, gülüm sine uyuydur. Gözümü yumsam göz aldımda, gülüm sine uyuydur. Gülzada hanım, bu tapşırığa, bu hengemege çakırığı için ben seni bek uzak izledim. Başlangana şaltıratsam da Gülzada teginde gitti, Gülzada mında gitti, ol tağın bir atnadan koytadılar, tağın şaltıratsam tağın koyada çıkıp bitken bulasın. Mine bu aralarda koylar da yerdin sen, neylerim oytardın, koy sillerde buldun, şular hakkında silep gitsen iyiydi. Dürüsün etkende, iğe koyduk kirgen de yok, desem de dürüs bulur. Bu soңғы вакытта, соңғы айларда Кырымда булырга туры килде. Кырымда өзүгүзгө маклум инде Сембике варислары деген фестиваль уздурдук бит. Бик матур, Аллага шүкүр. Андан соң ул фестиваль өтүгө тагын менин бу фестивальдин максаты да Кырым татарлары менен Казан татарларын бирге бирлештирүү иде. Шуңа күрә андан соң шунун давамы башланды. Кырымлар белән Казаннарны бирлештирүү. Анда аларның мероприятияларында катнашырга туры килде. Менә әле яңарак кына Кырымда федерация иште, татарларның, гомум татарларның федерациясы иште. Шушы федерациянең презентациясы булды. Анда катнашырга, анда чыгыш ясарга туры килде. Аннан соң миңа быел бик бәхетле елым минем. Үзегез дә беләсез инде. Быел мин Татарстанның халык артисты дигән исемгә лайык булдым. Алланың биргәненә шөкер. Аннан соң октябрь айында 2 тапкыр Төркиягә барып кайту миңа насыйп булды. Беренчесе бөтен дөнья төрки хатын-кызларның курултайы. Ул беренче курултай булды. Аны Түрк ушаклары дигән җәмгыять уздырды. Бу җәмгыятьне төзүчеләр 1912 елда төзелгән 4 кеше. Шушы 4 кешенең берсе безнең татар җегете, ул Юсуф Акчура безнең. Менә шушы курултайның шушы җәмгыять үткәргән беренче курултайда, хатын-кызлар курултайында миңа катнашу бәхете эләкте. Анда чыгышта ясадым. Һәм үземнең милләттәшләремнең, үземнең Татарстаннан килгән хатын-кызларның чыгышларын тыңлап бик сөендем, куандым. Өзүдө менә әле әйттең, быел миңа Татарстан халык артисты исем бирде дип, шунда миңа бөтен татар халкы җырга, моңга гашык булган татар халкы гашык сөенгәндер. Чөнки шуннан да син миңа күптән лайык идең. Менә мин шул вакытта уйлап куйдым. Менә кайбер яшь җырчылар, безнең татар сәнгатына килгән кешеләр яшь вакытта сикереп сәхнәгә менәләр дә, җырлый башлыйлар да, 1-2 елда атказанганда булалар, халык артисткасы да булалар. Башка уңайлыкларга да ирешәләр, фатирын да алалар. Һәммә нәрсә җиңел бирелә кемнәргәдер. Менә Гөлзадага нишләптер бер нәрсә дә җиңел бирелмәде. Гөлзада һәммә ирешкән уңышына үз көче белән, үзенең тырышлыгы белән иреште. Менә шунда уйлап куям, ул Гөлзада синең язмыш микән бу? Әллә син менә булай гади генә, шома гына, тыныч кына яши алмыйсың? Менә утка үзең теләп утка ташланасың. Бәлки ансы да дөрестер. Ләкин мин шуны әйтәсем килә, кем нинди максат куя бит бу тормышта? Ният, максат иң беренче чиратта. Аннан соң инде калганы. Менә мактаулы исемнәр алган кешеләргә мин әлбәттә сокланып карыйм һәм сөйнәм дә, күбесе өчен сөйнәм дә. Ләкин кай вакытта чыннан да күңелдә ниндидер бер сыкрау да булып ала. Ә инде миңа калса, Алланың биргәненә шөкер, мин чыннан да эшләп үз көчем белән инде мин шушы мактаулы исемгә лайык булгач кына алдым. Һәм минем күңелемдә бер нинди авыр
his yok bu meselede. Şunun bilen bәхетледер дә мин. Sen bit avulda tuğup, Arşa rayonunda 8 balalık ailede üstüp, 4-nçisi buğa bitsin. Әйе, 4-нче. Başta 8-nçini bitirgəç sıyır savuşu bulub işler. 4 yıl bu işlerin buğa sıyır savuşu bulub. Ondan sonra keşke mektepte 11'ini bitirip, onlar veterinari institutuna barıp kirip, doktoru bularak xiyallanıp zamanında. Hem şundan sonra opera hem balet teatrı sahnesinde konkursta katnaşıp, respublika konkursunda birinci orununa yavulap, hem mine bugün kinde indi Tataristan'ın en meşgul yaşlarının birisi. Men şu an şak katıp koyam, bula bitsin hemmesi öz kişinin bilen ilişken oğuşlar hemmesi de. Mine şu hamanda oylap koyam, bunda yazmışı da vardır, yazmış kanatı olur. Sen özünün yazmışını özün yasağın kişidir. Razil efendi, birinciden min indi kim bulasımını kişkine dayanıp bileydim. Artist bulasımını. Veterinari institutuna kelgende min 11 klassını tamamlagaç, kişki mektepni tamamlagaç, indi anladım, meni teatr училищесына да, muzika училищесына да кирүү mümkün түгелен. Birinciden anda okuganda apşiti kirek, hem yardım etüşü kirek. Әтием әйтте, bir nindi yardım сиңа булмаячак. Мәктәп директорыбыз безнең күршедә генә яши Гафур абый, ул миңа киңәш бирде. Гөлзада сеңлем, син Казан дәүләт ветеринария институтына укырга кир. Син аны тамамласаң, син югары белемдә аласың. Анда кирсәң, сиңа обшитие бирәләр һәм стипендия түләячәкләр. Менә миңа эш бәхет бер юлы. Казанга килү кирәк. Әйе, Казанга килү. Миңа уку кирәк, югары белем алу кирәк иде. Һәм мин шул кадәр бу институтка минем рәхмәтем зур бу институтка. Ул институт миңа консерваторияда булды. Ул миңа музыка белемдә бирде. Чөнки мин анда хорга йөрдем, театр түгәрәгенә йөрдем, үзешчән сәнгатькә йөрдем. Ул мине шушы музыка ягыннан да тәрбияләде. Ул миңа кеше физиологияны аңлатты, даруларны, латинны мин анда өйрәндем, инглиз телендә күпмедер дәрәҗәдә өйрәндем. Һәм мин инде зур белгеч булып чыктым аннан. Алар мине Үзбәкстанга җибәрделәр. Үзбәкстанда мин кошчылык фабрикасында 3 ел мине веттехник итеп алдылар. Ветфельдшер инде булай әйтсәк. Мин балык майы ташыдым, дарулар ташыдым, төне буе теге тавыкларга, төнне тавыклар йоклыйлар. Төне буе мин аларга укол кададым. Булай тиз. Менә шулай теге инфекциялар булмасын өчен шундый прививкалар инде улакта хәзер дә ясыйлар аны. Язмыш сине кайдарга ташып. Аннан соң Үзбәкстаннан соң син Ульяндә яшәдең буга, Самарада да тагын. Аннан кайтып Орынбурда. Казанга филармонияга укырга эшкә кирдем. Эшкә алдылар 70 кешенең 4 кешене алдылар 70 кешедән. Менә аннан соң мин язмыш менә кушу буенча безне укырга җибәрергә тиешләр иде Мәскәүгә, ләкин җибәрмәделәр. Чөнки монда җитәкчеләр алышынды һәм җибәрми калдылар. Ул вакытта Мәхмүд абый Нигъмәтҗанов иде художество җитәкчесе. Шулай итеп мин укырга китә алмый калдым. Эшкә киттем. Куйбышевка киттем, Ульянга киттем, Оренбурга киттем. Һәм Союз буйлап татар яшәгән бөтен төбәкләрне мин йөреп чыктым. Мин булмаган татар авыллары калмагандыр. Дисәм дә дөрес. Oynar, ağım soğuk.
hem min de bütünler de jırşı olarak qana bilmeyi. Sen şul hatlaşlıklı kişi, buldaklı kişi bulturdayn mene özüne ayta başladın. Sen taş işinde bilem, ağaç işinde bilem, başkasında bilem filtre bulup taşların dip hem başkalar ama lakin sen cemaat işlerinde de bütün yerde bizning milletning yazmışı hal etilgen hemme yerde sen birinchilerden bulup yerisin birinchilerden bulup çıkarsın. Sen hatta mitinglarda zamanında yürüyen kişi. Buldu. Sen nasıl aytırgatırım sen gavbadi bir yaşagana tugul sen milletperver kişi bik de güçlü şahıs. Benim şuna koy vakitte aptırap taqidetlerim de koyan mene bu güzadaga bu kadar güç, bu kadarlı kuvvet, bu kadarlı olga umtuluş koyan gerek eken dep. Yok, çünkü kişinin nerseler olga edip yurtlarga teşbit. Nedir olga satıp yurtlarga teşbit. Sen nerse şuşunday ulu işlerge nerse jilkindiresini, yoksa jırlap kına yürüyorlar dedi. Jırlap deyip kine. Jırlap deyip kine. Birinçiden mene aytdım bit ätiyim dilemedi benim artist buluğumna. Min ätiyimnin vasiyetin de utisim kile. O meni göresin zor kişi itip görgendir. Büyük kişi itip göresi kelgendir. Hem benim matur idim bala çağımda. Bidireydi şeşlerim. Ätiyim meni pek yarataydı. Şuna göre ätiyimnin vasiyetinde utisim kildi. Jırşı bulup qına Allah'a Teala bergen talantınglygyna kişilerge tapşıruu ul birni tugul. Min özüm ne işledim? O bit Allah'a Teala bergen ansın. Min özüm ne işledim? Ne işley alam? Milletime hizmet ite aldım mı? Ata babalarımızdan kelgen mirasını saklay aldım mı? Alдағы buunlarga tapşıra aldım mı? Bu bir ikinçiden özüňiz bilesiz biz kiçkineden uylanadyryk. Ne için keldik bu dünyaga? Nerse bu? Bu ne bu dünya? Nerse işlerge tiyişbiz? Nindi bizning missiya degan so'zni bilmeydigan vaqtda nindi bizning missiyamiz? Bugün biz onu angladık nerse ekanin. Hem bu sular hava, bu maturluk, bu dünyanın maturluğu men ölüp çaydım, yığılıp çaydım. Bu orman, ol çeşekler, ol zengin kök, ol yıldızlı gökyüzü. Bularni bala şaqta көрüp kine bile turgan nerseler, eli akılыбыз erişmez nerseler. Endi yaşay, akıl erişirlik nerselerini göre başladık, anlay başladık, bile başladık. Şundan soň fikirli başladık. Allah'a Teala'nın birligin anladık, barlığın anladık. Hem onun көрsetken yolun anladık, kamillikni göre başladık. Hem bu kamillik, bu baylık, bu muciza koyan kelgen. Buların barысы da Allah Teala'nın rahmeti bilen. Hem nişeginde min şuşu kadar minga Allah Teala bergen şuşu baylıkны görmüşe, sukur bulup yaşay alayım. Hem min anga rahmetimni bildirmişe, rahmetimni aytmışe. Nişik men rahmetimni aytayım? Rahmet deyip kine bulmy bit. İş bilen. Özümnin kılgan izgiliklerim bilen. Şundan soň indi min tutandım kişilerge izgilik kılarga. Lakin özüňiz bilesiz, yol bik ağır, izgilik kılıuda ağır buldu o zamanlarda. O zamanlarda biz bit sistemanın indi kılına öwrilgen idik. Hem basım astında, şunday basım astında yaşadık. Olay yaramay, bulay yaramay, olay aytırga da yaramay, bulay aytırga yaramay, olay uylarga da yaramay, uylaganyňy aytırga da yaramay, görsetirge de yaramay. Ondan soň min de bir yumulu astında idim. Lakin meni nikdir sakladı Allah Teala, sakladı. Min çıktım bundan. Bu kısalardan çıktım. Hem özümnin bir devletimni tüzdüm. Devlet içinde özümnin bir devletim buldu. Hem benim yanımda benim kişilerim buldu. Min alarını buldurdum, üstülemde özümnin muhitimni buldurdum. Nikdir bir kaçanda yerdem sorap barmadım. Bir kaçanda kişilerge telinke tutmadım. Türelerden de yerdem sorap barmadım, boylarga da yerdem sorap barmadım. Nikdir buldu, birdi, Allah Teala berdi. Bu benim neyim tugul. Uruş aytsam benim zaslugum tugul bu. Nekşeşegi oldu nefesi kemle. Nekşeşegi oldu nefesi kemle. Oldu yüzün balkım nıra nekşeşegi şikelle. Oldu yüzün balkım nıra nekşeşegi şikelle.
var kişide fonda sili canıyım kuranda. Mine indi bit zamanında biz indi dinden de şakta ayrılgan idik. Biz indi bizning ijodimizni da xalq ijodini da xalq folklorunda indi unutib baraydik. Hem bir zamanını ekrin münacatlar yangıray başladı, beyitler yangıray başladı. Biz özümüzning unutulib bargan ruhiy boylygыбызны kiri taptık, izlep tapıp xalqqa ana matur itip ko'rsatirga aylana başladık. Hem şu kişilerning birisi münacatlarni izlep tapgan, beyitlerini izlep tapgan. Onlarni patifon talinkelerini yazdırıp, yazılarga kasetlar yazdırıp xalqqa taratgan eng birinchi kişilerden birisi sen boldun. Men şu vaqtda aptırap koygan edim. Özüne nişik manga anın başa жетти ekan, nişik olana kelip taptı ekan, şu baylıkka nişik kelip yoluqtı ekan dep aptır edim. Sen manga özüň barıp yoluqtың manga. Allah senge bir kişi äbiýiňmi, toganlaryňmy, ýaýsa bir ulkan kişimi bir kişi ýol ko'rsatdimi? Мен жыршы болып үлгіргеш, ondan soň da maddi halim şakty gına rәтләнгәч, уйлый башладым. Нәрсә мин шулай гел җырҗырлап кына йөрермен микән? Нәрсә эшли алам халкыма, милләтемә? Нәрсә калдыра алам үземнән соң? Балаларга, үсеп килүче буыннарга нәрсә калдыра алам дигән уйлар минем башымны биләп алды. Шунда мин әбиемнең өйрәткән мөнәҗәтләрен, әниемнең җырлаган җырларын, халык җырларын бигрәк тә әниемнең моңын, әтиемнең уйнаган, тальянда уйнаган, гармунда уйнаган көйләрен, шуларны искә төшерә башладым, барлый башладым. Һәм шуларны чыгарырга кирәк, тапшырырга кирәк алдагы буыннарга дигән уй белән йөри башладым. Ә мөнәҗәтләр ул минем инде каныма сеңгән булса кирәк. Чөнки кичкенәдән мин аларны тыңлап үстем. Яшерен генә җыелып әбиләр укыйлар иде мөнәҗәтләрне. Әбиемнән ишеткән мөнәҗәтләр. Аларның сүзләре хәтеремдә калмаган, күбесенең көйләре генә хәтердә калган. Чөнки без аларны җырламадык. Күп еллар радиодан да, телевизордан да аларны чыгарырга, җырларга рөхсәт булмады. Шуңа күрә алар минем хәтеремдә юк иде. Менә язмыш мине шуннан соң гастрольләрдә йөргәндә мөнәҗәт әйтүче әбиләр белән очраштырды. Мин алардан әкрен генә җыя башладым. Шушы байлыгыбызны, аның чын байлык икәнен мин аңлый башладым. Чөнки анда безнең әхлак тәрбиясе, тәрбия. Аннан соң мине Аллаһ Тәгалә очраштырды Кыддус абый белән, Кыддус Хөснетдин. Һәм менә мин бүген шушы очрашуга бер 3 китап алып килдем. Bir sıraya 4 kitap al geldim. Lakin менә üçüncüsü аларның менә безнең иң калын китапларыбыз. Менә шуларның иң миңа кадерлесе әлбәттә Коръән. Менә монда берсе татар халык мәкалләре безнең нәкыйсәбәтне чыгарган ие. Һәм Кыддус абый Хөснетдиннең менә соңгы әле күптән түгел генә чыгарган мөнәҗәтләр һәм бәйтләр. Бу китапны Кыддус абый Хөснетдин галимнәр белән эшләде. Безнең фәннәр академиясендә галимнәр белән, аларга минем рәхмәтем бик зур. Менә шушы кешеләр миңа әле бүген китап булып чыкты. Ә ул әле китап булып чыкканчы ноталары белән, сүзләре белән аерым-аерым кагазьләрдә, радио ниләрдә, магнитофон тасмаларында иде әбиләрнең әйткән мөнәҗәтләре. Кыддус абый шуларны җыеп, шайтырып мине алып килеп, Гөлзада, менә сиңа шулардан өйрән дип, мин шуны өйрәнеп birinci özümün җыр тәлинкәмне чыгардым. Her sefer vaqtında qalqıb bildirdi, yabani sayrani derdi, gadəti bu idi dəva kütərdi, Yemenlərində vəysil qarani, Siz җыр белән халыкны кешеләрен дәвала биргәнсез ул заманда. Инде без барыбыз да беләбез, Сәрхау кешеләрен, авыру кешеләрне җыр белән, моң белән, музыка белән дәвалау ул андый нәрсә бар. Дөньяда, Һиндстанда да бар, башка илләрдә, бездә дә бар ул.
Мен шул вакытта уйлап куйгайдым, Хәзрәт Абелим, мен аны безнең халкыбыз бит инде бик авыр язмыш кичергән халык. 1550 елда аның дәүләте юк, хөкүмәте юк, аның телен тартып алырга, динен тартып алырга бик күп тырыштылар инде. Гомумән рухи яктан иңгәтелгән, сындырылган, әмма ләкин бирешмәгән халык. Хаста хәлендә, авыр хәлендә, әмма ләкин бирешми торган халык. Ләкин бу авыр хәлдә калган үзебезнең халкыбызны бит дәваларга кирәк, аның рухын һәр вакыт дәвалап торырга кирәк. Менә бу яктан караганда безнең халыкның рухын ничек дәваларга була, нәрсә белән дәваларга була бүген көндә, ничек аның гомерен узайтырга була, нинди җыр белән, нинди моң белән, менә сез аны ничек күз алдына китерәсез? Шушы уңайдан, әгәр дә сез рөхсәт итсәгез, мин бер шигырьне, гомумән татар җыры турында бер шигырь укып китәр идем, рөхсәт итсәгез. Бу шигырь безнең Зөлфәт шагыйрыбыз бик хөрмәтле, бик яраткан. Ул шигырь җаннарга тия шул дип атала. Татар җыры. Бер юлдашның әйткәне искә килә. Сезнең җырларны тыңлавы авыр бит, җанга тия. Тугарылып алмыйсыз бер, санаулы бит һәр көне. Сез татарлар җырлашмыйсыз, елашасыз шикелле. Хаклысың, юлдаш. Күргән һәм көн иткән гомереңдә уйлаган уйга иңә шул, җырлаган җырга иңә. Битмәс төкәнмәс ах зарлар, җырдан җырга күчкәннәр, сөялеп ял итә торган талларымны кискәннәр. Ничек һаман исән татар, ничек калды, бетмәде, атлаган сайын бит аның киселгән өметләре. Хәлләр бөтенләй башка шул, җиңелсә горур халык. Җиңүче туйдан туктамас, гомерлек үчен алып. Бик мәгънәле шигырь. Бу шигырьдә безнең татар җырының ни икән әйтеп бирелгән, шулай бит. Шуңа күрә җыр чыннан да ул бит җан давасы, күңел давасы. Менә бөтенләй җансыз, бөтенләй вахшига әйләнгән кешеләр дә җыр ишеткәч туктап калалар, уйланып калалар. Шуңа күрә минем өчен җыр ул бик зур корал. Шуңа күрә мөнәҗәтләргә мин тукталдым, халык җырларына мин тукталдым. Чөнки анда гына безнең халкыбызның үткәне һәм бүгенгесе һәм киләчәге. Синең җырларыңда мин карап торам, синең җырда сагышлану да бар, моңлану да бар, уйлану да бар, әмма ләкин өмет уята торган яктылык бар, менә ул дәрт бар, куәт бар. Минемчә безнең халыкны шундый җырлар дәваларга тиештер инде безнең халыкның. Сагыш аша. Сагыш ул бит җылау, сафлану, чистарну, паклану. Сагыш аша, авырлык аша, уйлану аша, кеше үзенең асылына кайта. Һәм үзенә асылына кайтып, алдагы юлын барлый, кыйбласын барлый. Ә инде алдагы юл ул оптимизм белән сугарылган булырга тиеш. Менә үзәк кичә сиңа шалтыраттым да мин, шалтыратканда кызың алды уга телефонны, Резилә, ул әле әни намазда дип әйтте. Мин бераз гына инде зрәк кенә аптырап та калдым. Әйтәм, Гөлзада 5 вакыт намаз укыйм икән дип. Чөнки мөһим аннары оттырамадым дәресне әйткәндә. Аннары мин кемгә шалтыратканым искә төшсә, булырга мөмкин дип уйладым. Син әле шуннан да 5 вакыт намазны калдырып бирсең, ничегрәк дингә мөнәсәбәтең мин синең бик яхшы беләм инде. Менә без барыбыз да бүген көндә, барыбыз да булмаса да күбебез сөйлибез инде. Диннән башка татар халкын иманга китереп, татар халкын рухи яктан сауыктырып булмаячак. Ул инде бик ачык нәрсә, дөрес фикер дип уйлыйм мин. Бу хакта безгә дин әһелләре дә әйтә, без үзебез дә инде шул фикердә. Әмма ләкин безнең халыкның бик күбесеннән, безнең кешеләребезнең, милләттәшләребезнең күбесенең күңеленнән иман качкан бит. Менә ничек аларны иманга кайтарырга икән? Мәчеткә йөрмиләр, бар мәчетләребез меңнән артык мәчетебез бар, әмма ләкин анда йөрүчеләр яшьләр арасында бик аз. Менә ни эшләргә икән безгә менә бу яктан караганда? Беләсезме, Разил әфәнде, без күпме еллар динсез яшәдек. Бу шуның нәтиҗәсе. Инде дингә кайту мөмкинчелеге булганнан соң да без әзерлексез идек. Беренчедән Коръән була торып, Коръәнне без укый алмадык, телен белмәдек, аңламадык. Ә инде тәфсирләр
татарчасы булмады. Коръәнне безгә анда шулай язылган, булай язылган дип язучы галимнәр, язучылар булды. Инде үзегез беләсез, ул язучылар бүген нинди хәлдә? Коръәнне мәсхәрә итеп язучыларның ие. Һәм бүген дә әле Коръәнне ул легенда гына дип караучы галимнәр арасында шундый кешеләр дә бар. Һәм аларның язмышлары инде бүген күренә. Аларның нәтиҗәсе, шушы фикерләрнең. Шуңа күрә менә шушы улы бер Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтеннән без мәхрүм булдык. Менә үзегез күреп торасыз, телевидениегә чыгалар, радиога чыгалар. Алар безгә Коръәннән бер сүрә укыйлар да, шуның тәрҗемәсен бирәләр дә, шулай дип, нәрсә ул? Без аны аңламыйбыз һич тә. Чөнки шул кадәр ул бит катлаулы. Ул бер аятка берәр китап язылган. Аның тәфсирләре, күпме тәфсирләр язылган Коръән буенча. Күпме галимнәр эшләгән. Безгә гарәпчәсен әйтәләр дә, без аны аңламыйбыз да. Берничә сүз белән генә аңлатып, без аны аңламыйбыз да. Безнең галимнәребез юк. Шуның тәфсирен аңлатып биргән, безгә җиткергән. Алар ахират турында сөйлиләр. Теге дөнья турында сөйлиләр. Без барасы дөнья турында сөйлиләр. Безне бит Аллаһ Тәгалә бу дөньяга китергән. Ислам дине ул бит бәхет дине. Ул бит иң чиста, иң пак дин. Исламда яшәгән кешеләр хәерче булырга тиеш түгел, ул бай булырга тиеш. Ул талашу, урышу, хөсетле хисләре аларда булырга тиеш түгел. Иң матур сифатлар, иң матур гадәтләрне безгә ислам биргән. Әгәр без шуның буенча яшәсәк, бездән дә бәхетле кеше булмас иде. Әйне намазга килгәндә, намаз 5 багананың, ислам динебезнең 5 багананың берсе генә әле ул. Бу һәркемнең үз эше, шәхси эше дип мин уйлыйм. Бәлки вакытында укый алмый торганмындыр, вакытта җыеп та укырга туры килә. Әмма ләкин намаз ул безнең күңелебезне, иманыбызны ныгытучы әйберләрнең берсе. Музейда ханым, менә без әле иман турында, иман яңарту турында, рух сафлыгы турында, рух тазалыгы турында сөйләшеп утырабыз. Бу хакта миңа бик күп кешеләрдән сөйләшергә туры килә, фикер алышырга туры килә. Әле менә кичә генә бер ханым шалтыратты Дәүләт Советына. Разиләнемдә кичә мин концертка барган, 12 залына ди. Анда шундый концерт булды. Мин анда шул күңелем сафланып кайтсын өчен моңланып кайтырым дип татар җырлары, татар халык җырлары ишетергә дип барган идем. Бик матур җырлар да ишеттем ди. Әмма ләкин шул җырлар арасында концертны алып баручылар шул хәтле шакшы, пичрак анекдотлар сөйләп ди. Шул хәтле кайфымны төшерде. Рәнҗетте мине, мин шул хәтле җырлап утырдым ди. Анда Әфганстанда үлгән балалар турында сөйләрләр, шарык-шарык көләләр ди. Менә мине шушы нәрсә тагын бер тапкыр уйландырды. Чынында безнең артистларыбыз, җырчыларыбыз бит инде ул халыкны күңелен дәвалый торган, халыкның күңеленә чисталык, сафлык алып килә торган, аларга өмет бирә торган кешеләр булырга тиеш, милләтебезнең куәтен бирә торган кешеләр булырга тиеш.